Assalamu alaikum, Жмағат. Исәнмесез. Исәнмесез, хөрмәтле караучыларыбыз. Исән саумысыз. Менә шулай әйтмәкче идем. Шулай башланмакчы идек. Ни хәлләрдәсез? Ниләр майтарып ятасыз? Гомумән кәефләрегез ничек? Халәтегез ничегрәк? Ана теге узган Тапшыру башында ук искәртеп үтик әле, Роберт. Булган фикерләрегезне безнең тапшыру астындагы комментарийларда язып калдыра аласыз. Без аларның барысын да укыйбыз. Безнең халәткә, безнең йөзләребезгә карап аңлагансыздыр инде, без әлеге вазгыятьтән үзебез дә шок хәлендә. Юк, чыннан да. Шулай бит инде. Бу без гомумән хәзерге яңа чорда яшибез. Яңа чор. Менә җыен пандемиялар, менә анда узган илләр, вазгыятьләр хәзерге вазгыять белән әгәр дә чагыштырсаң, шүптә тормый. Димәк, булайрак, Монголия теләгән барлык россияләргә яшәү урыны бирергә вәгъдә итте. Бу хакта Монголия иммиграция агентлыгы башлыгы Нургуюн Уйонгабаяр белдерде. Уйонгабаяр икән белдерде. Менә шулай. Уйонгабаяр сүзләренә караганда 21-29 сентябрьдә 6 меңнән артык Россия граждан узган икән. Буларның һәммәсенә дә вид на жительство бирәләр инде, аның русчасы шулайрак яңгырая. Син моның турында нәрсәләр уйлыйсың, нәрсәләр әйтә аласың икән? Хәзер тиз генә әйтәм, һәм аның экс-президенты, исемен оныттым, кызганычка каршы, ул менә күбрәк туваларны, бурятларны, алтайларны чакырды. Сезне монда безнекеләр кебек каршы алачаклар диде, менә шундый фикер. Ничек кенә булмасын, әмма башка илләрнең дә безнекеләрне шулай кабул итәргә әзер булуы бары теге сокландыра, рәхмәт сүзләре генә тудыра шулай бит. Һәм монда Монголия гына түгел, беләсеңме, шелтәрдә төрле видеолар йөри бит инде. Хәтта Казакстандагы волонтерлар да, активистлар да аларның шиген, аларның дәүләте шиген узганнарны үзләре каршы алып, бушлай үзләренең йортларында, дачаларында урнаштыралар, бер тиен акча алмыйлар, хәтта стадионнарда да аларга менә йоклар өчен урыннар бүлеп биреп. Стадион түгел, кинотеатрларда. Кинотеатрда. Һәм хәтта ризыклар, кайнар ризык белән дә тәэмин итеп торалар. Хәтта акча вата. Кешелекнең нәрсә икәнен менә шундый хәлләрдә аңлыйсың да, күрәсең дә. Юк, шунда да мин да күрдем аны, шундый теге мәйданчыклар, мобилизацион теге ашау ниләр, мәйданчыклар оештыралар. Кешеләрне теге ташлап калдырмыйча, нигә килдегез сез безгә, үзегез көн күрегез дип ташлап калдырмаганнар бит. Ничек тә булса да ярдәм итәргә тырышалар. Һаман ярдәм итәләр, аларга аерым рәхмәт. Бу инде Казакстанда яшәүчеләр һәм Грузиядә яшәүчеләр. Мин бары тик шул ике төбәктә генә ишеттем шундый нәрсә оештырдылар шундый волонтерларны җыены. Һәм ярдәм итәләр безнекеләргә. Менә шундый хәл. Инде безнең биредә калып, үзен бик авыр хис иткән кешеләр, менә теге җан әрнүен баса алмыйча, үзләренә тынычлык таба алмыйча интегүче кешеләр өчен безнең команда махсус психолог белән очрашып тапшыру төшергән иде. Анда инде психолог үз киңәшләрен бирде. Менә аз гына булса да билгеле җан әрнүен ниндидер анда психологик алымнар белән рәтләп булмый, әмма шулай да үзеңне әз генә дә булса кулга алыр өчен ниләр эшләп буласын, менә безнең каналда чыккан тапшырудан тыңлап белә аласыз, дуслар. Һәм аның киңәшләрен үзегездә дә куллана аласыз. Психологны карый аласыз, шулай тынычландыра алырсыз микән күңелегезне, ышанабыз, тынычландыра алырсыз дип. Ләкин тагын бер киңәш миннән, намаз укыгыз. Менә шул. Җан тынычлыгы шундый килеп җитәчәк. Әйтте диярсез, күрерсез үзегез. Кайтабыз дип китәләр, Монысы белмим, кайтыр микән, юк микән, Walt Disney. Менә шуны әйтәм. Тулысынча Рәсәйдән, Рәсәй Федерациясеннән китә. Гомумән, бүген моннан соң бу 3нче көн булды. Бугай бер нинди килешүләр, бер нинди нәрсә, аларның бер нәрсә дә хәзер тотмаячак монда. Кызганыч. Walt Disney. Роберт, син ничек уйлыйсың, менә бу киткән компанияләрнең яртысы булса да кайтыр микән алар? Кайтыр дип өметләнәм. Алла бирсә, бу инде яңа чор башланачак шулай, бу килешүләр чоры башланачак. Яңадан нәрсә дә булса,
Нинди дә булса, нәрсәгә дә булса килербез әле. Яхшы яктан дип әйтүем инде. Россия халкын бит бигрәк хәзер чит илләрдә яратмый башладылар. Шуңа күрә Дөрес әйтәсең, Россия халкына. Россия халкына, шуңа күрә Россиядә яшәүче халыкны хәтта даже. Аллага тапшырдык дигән сүзләр генә әйтәсе килә инде мондаймы? Минемчә, бу бетер дип өметләнәм тиздән. Менә мондый авыр чорда, чынлап да үзеңә ниндидер теге тынычлык табу, әйме һәм фикерләреңне үзгәртү, ничектер фикерләреңнән арыну дип әйтим әле, әйме, яңадан әйтеп, авыр фикерләрдән арынып, ниндидер көндәлек эшләр белән мәшгуль булу, тулысынча шуңа гына бирелү бик авыр, чынлап да, әйме. Ләкин менә форсаттан файдаланып, әйме, теге тапшыруларын гына рекламалап утыралар дип уйламагыз, ләкин шулай да Үзебезнең татар халкы тарихын өйрәнү бер кайчан да миңа калса теге артык булмас әйме, һәм инде бигрәк тә үзебезнең Казан эчендә булган Казаныбыз тарихын белү аеруча ничектер кызыклыдыр да ул, әйме. Шуңа күрә анда безнең яңа гына әле күптән түгел генә бер тапшыруыбыз чыкты. Анда без яңа татар бистәсе тарихы турында сөйлибез. Билгеле булганча. Сөйләүчесе шундый менә булса инде, тагын да теге икеләтә, теге карау яхшырак, күңеллерәк, ничектер рәхәтрәк булып китә. Рәхмәт инде, Роберт. Чын күңелдән рәхмәт. Менә җәмәгать, әз генә елмайып алды бит әйме менә. Әз генә булсын әле шулаймы. Димәк, безнең бит инде менә бистәләр турында сөйләгәндә, иң беренче эш итеп без искә алабыз иске татар бистәсен, әйме? Безнең татарлар иң күп яшәгән бистә, мин моны үзем дә белми идем хәтта. Ул яңа татар бистәсе булган икән. Менә миңа моны шул бистә тарихын өйрәнүче, белгеч, тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәйзрахманов әйтте. Шуңа күрә дуслар, менә сезнең дә бәлки берәр фикерегез туар, бәлки белмәгәнегезне теге ишетерсез дип әйтик инде. Бәлки каршылыклы фикерләрегез булыр. Шуңа күрә менә ул тапшыруны да табып, вакытыгызны теге кызганмыйча, берәр эш эшләгәндә, әз генә булса да фикерләрегездән арынып алыр өчен шул тапшыруны Гүзәл, менә хәзер мин дә сорыйм әле, үтенеп сорыйм синнән. Синең бер темаң бар, легенда, ничек әле русчасы? Легенда Татарстан. Легенда Татарстан русчасы. Әйдә, син татарча пишәле, шундый матур менә. Минем анда фикер бар, чынлап да татарчада сөйли барырга. Юк, алай түгел, бар түгел. Менә моннан соң башладым дияргә кирәк инде. Менә монысы беренчесе булды. Монысы беренчесе булды дип. Димәк, юл салынган, суқмага бар. Дуслар, безнең шуның белән шул булып торсын әле бу атнагайымы. Сезнең барыбер сездән нинди дә булса фикер ишетсәк безгә шул кадәр дә күңелле булыр иде. Рәхәт булып китер иде. Күңелле түгел инде, чынлап та, менә Роберт дөрес әйтә, рәхәт булып китер иде безгә. Хәтта сүксәгез дә шундаймы? Хәтта сүксәгез дә, ичмасам безгә нинди дә булса фикерегезне, реакциягезне күрсәтсәгез, без зур игътибар, зур диккать белән аны карап, ниндидер ялгышлыклар булса аларны төзәтеп, җитешмәгән әйберләрне өстәп, әйме? Шулай эшли башлар идек. Сезнең фикерегез безгә бик кадерле. Җәмәгать, саклагыз үзегезне. Ассаламу алейкумнар. Исән сау булыгыз.